Сәлем, бүгінгі шығарылышта йолагайлану бойынша мастер-класс ақша эшләү мақсатыннан мектеп артында граната қойып қалдырушы ират һәм 1,3 миллион сумға тең 9 ат гомер. Хәзер тулырак. Волгоград өлкәсе губернаторы Андрей Бочаров өлкә түрәләрен 20-нче катка лифтсыз менәргә мәҗбүр иткән. 1 апрель көнне ул үзенең хезмәттәшләрен җыеп, Волгоградтагы коммуналь комплексларын карарга тикшергә чыгып китә. Һәм Шоколад исемле торак комплексында лифт белән проблемалар барлыгы билгеле була. Һәм губернаторлар, түрәләр, хакимияттәге кешеләр моны үзләре туйсыннар, үзләре күрсеннәр дип уларны 20-нче катка лифтсыз менәргә мәҗбүр итә. Мин бу хәбәрне губернаторны мактар өчен сөйләмәдем инде. Әлбәттә, начар гамәл түгел, яхшы гамәл, бәлки файдасы да булыр, нинди нәтиҗәсе дә булыр. Әмма монда иң кызык әйбер, ул 20-нче катка менеп җиткәннән соң губернатор аның физик формасы бик яхшы булып чыга, башкаларныкы белән чагыштырганда. Күрәм, йөрәккәегез каты тибә башлады сезнең дип әйтә. Һәм сенатор аңа, әйе, ул Волгоградка мәхәббәттән шулай тибә дип әйтә. Күт ялый белән инде кайберәүләр. Бу инде бу осталык, бу шундый уровень менә. Мин моны шулай русыз әйтәм, чөнки бөтен кеше дә йолагайлана белми. Ул башка сәнгать төрләре шикелле үк, монда да талант һәм тырышлык кирәк. Анда бит урынын һәм вакытын белергә кирәк, кабатланмаска кирәк, яңа әйберләр уйлап табырга кирәк һәм профессионал инде бер сүз әйтеп булмый. Безнең Лимонда җыен максатчан халык җыелган инде. Берәүләре мәктәпкә укырга, эшкә бармас өчен җыен гениаль әйберләр уйлап табалар. Икенчеләре сөйгәннәре белән, яраткан кешеләр белән күрешер өчен психиатрия хастаханәсеннән качу юлларын эзләп табалар. Әмма безнең әле акча эшләү максатыннан мәктәп артына граната куеп калдырган кеше юк иде әле. Кыскасы, бер ират чоп сайтында шартлаткыч матдәләрне табучы кешеләргә бүләк булуы турында укый. Бу буңа бик кызыклы тоела һәм ул интернеттан граната муляжын заказать итеп, аны кич белән мәктәп артына илтеп куя, эртә белән полицияга шалтыратып шартлаткыч матдә табуы турында хәбәр итә. Әмма облом ни кызганыч, аның ул камераларга эләккән була, аны тоткарлыйлар һәм хәзер аңа терроризм актлары турында ялган хәбәр тарату маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Миңа да бу иратны шок кына кызганыч, чөнки ул бит инде башкаларга артык зур зыян китермичә, тик шул ук вакытта артык тырышмыйча, көчәнмичә генә акча эшләргә теләгән, үзен шундый гениаль фикергә килеп җиткән дип уйлаган. Әмма менә шул рәвешле бер кешенең үзенең гениальлегенә булган ышанышы челпәрәмә килгән. Кызганыч. Хәзер хәшәрәтләр турында. Бу урында нәрсәгәдер минем мөртәт сүзе исемә килде. Һәм гомумән исем китә минем татар телендәге тискәре төсмердәге сүзләрнең төгәллегенә. Менә шул мөртәт сүзен генә алсаң да, ул шул кадәр авырттыра торган шундый төгәл сүз, ул каяндыр астан, төптән бүтән нәфрәтне җыеп чыга һәм яңгыр шикелле. Белмим, үзенә карата шул сүзне ишеткән кеше нәрсә кичерәдер. Әмма мин хәзер менә шул мөртәт сүзен әйткәндә генә дә минем әллә нишли һәм бавырымны пситрный шикелле, әллә кая киттем мин һәрвакытта. Алтайда бер полицейский каяндыр кайткан вакытта руль артында ул исерек була 9 атны атып үтерә. 9 атны үтерүенең сәбәбе шул көнне юлда барганда аның машинасы астына бер ат теләгә һәм аның машинасына зыян килә. Шул ачудан ул юлында очраган ат көтүен атып үтерә. Әмма югалып калмый, ул полицияга шалтыратып, монда атларны КамАЗ топтатып китте дип хәбәр итә. Башта чынлап та шулай дип уйлыйлар. Әмма ветеринар тикшергәннән соң әлеге атларда пуля изе табыла, барысында да. Һәм хәзер әлеге иратны тоткарлаганнар, аның әлеге ат хуҗаларына зыян күләме 1,3 миллион сум дип каралган. 9 ат гомере 1,3 миллион сум. Бу әлбәттә бу әле тикшерү башланган гына, бу иратка бу үтерүчегә иреген мәхрүм итү каралыр дип өметләнәм, ул иректә калмас дип өметләнәм. Чөнки ул барбыр гомер, кеше гомере булмаса да ул гомер һәм ул исерек булган, ул аны аңлы рәвештә эшләгән. Мондый ситуацияларда миңа нигәдер хайваннарны һәм балаларны дип әйтик инде күбрәк кызганыч улы кешеләргә караганда, чөнки Без беләбез явызлык бары турында, без беләбез әшәкелек барлыгы турында, хайваннар ул турыда белми. Әлбәттә, атлар бик сак, бик акыллы җан ияләре, алар беләләр нинди куркыныч булырга мөмкинлеген, һәм үзләрен бик сак тоталар, әмма алар әшәкелек барлыгы турында белмиләр. Һәм алар шул мәсьәләдә хайваннар һәм кичкенә балалар
дөнья алдында, әшәкелек, явызлык алдында бик нәүмиз һәм бик кичкенә һәм менә мондый җинаятләр өчен тагын да зуррак һәм катгыйрак җәза булырга тиеш кебек. Казанда бер ир-ат төнлә чәчәк кибетенә кереп, флорист кызны кыйнап кассадан акчаны алып чыгып киткән. Бу хәл төнге 3тә була. Ир-ат кибеткә керә, чәчәкләр карап йөргән рәвеш чыгара, аннары кыз янына килеп, аның башына пыяла шешә белән дистәдән артык сугып, кассадан 1800 сумны алып чыгып китә. Инде аны шул көнне тоткарлыйлар һәм хәзер аңа җинаять эше кузгатылган. Кыз Аллага шөкер исән сау. Һәм бу хәлдә миңа калса, әлеге чәчәк кибетенең хуҗасы белән дә сөйләшү алып барырга кирәктер, чөнки мин белмим, тәүлек әйләнәсе эшләүче чәчәк тәүлек әйләнәсен эшләтү чәчәк кибетен никадәр үзен аклыйдыр финанс яктан, мин әйтә алмыйм, һәм бу кадәр мөһим дә түгел инде ансы. Әмма төнле ялгызын, сакчысыз кемне дә булса эшләтү нормаль күренешме? Бу андый хәлләр сирәк булмый бит, һәм белеп булмый качан кем белән андый әйбер буласын. Көндүз дә әле куркыныч ялгызы кемгә дә булса шулай эшләргә кибеттә. Һәм мин ихластан аңламыйм, үзләре турында кайгыртмыйча шулай шундый эшкә баручы хатын-кыз муйраты мөһим түгел. Мин аңлыйм, алар мондый эшкә яхшы тормыштан бармый торганнардыр, тик шулай да. Һәм минем бөтенләй башыма сыймый үзенең хезмәткәрләренә карата шундый мөнәсәбәттә булучы чәчәк кибете хуҗасы инде бу очракта һәм шулай үзенең хезмәткәрләренә төкереп каравы. Берсен үтерсәләр икенчесе эшкә чыгар, нәрсәгә сакчы яллап аңа акча тотарга алар шундый логика белән эшләрме? Ничек аларның башында бар бу фикер, мин аңламыйм. Һәм сезгә минем киңәшем, саклагыз үзегезне, кадерләгез үзегезне, чөнки беркем дә сине үзеңнән башка кадерләмәячәк. Никадәр генә якын һәм мөһим кеше булса да, сиңа син иң беренче чиратта үз-үзең белән яшисең, сиңа иң беренче чиратта соңгы көнеңә кадәр үз-үзең белән буласы. Шуңа күрә иң беренче чиратта иң нык хөрмәткә лаек кеше ул син үзең. Шуңа күрә шул. Шуның белән сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.